11 майда Зәйнең кече фәннәр академиясендә Татарстанның атказанган укытучысы Фәнил Таймасов истәлегенә математик регата узды. Әлеге бәйгедә шәһәр мәктәпләренең 5-нче сыйныф укучыларыннан торган командалар катнашты. Үзенчәлекле конкурсны Мәгариф идарәсе кече фәннәр академиясе коллективы Фәнил Ханифовичның укучылары оештырды. Математик регатаны киләчәктә дә киңрәк масштабта уздырмакчылар. Математика – это царица наук, поэтому тянитесь к знаниям, познавайте все новое, неизвестное. И очень надеюсь, ребята, что еще ваши имена мы тоже будем с гордостью называть на наших торжественных мероприятиях и будем гордиться так же, как именем Фәнил Ханифовича Таймасова. 4 катнашучыдан торган команда билгеле вакыт эчендә һәр турда 3 бирем шишәргә тиеш. Ә регата исә 4 турдан тора. Яшь буынны тирән математик белемле итеп тәрбияләүдә Зәйебезнең данын еракларга таратуда да үзеннән Фәнил Ханифович зур көч куйды. Аның вафатына елдан артык, әмма укучылары математика фәнен элеккечә үк үз итәләр. Меня научила мама любить. Я привык решать сложные примеры про дроби. Я думаю, что наша команда победит в этом мероприятии. Әтием белән мин бик горурланам. Һәм алга таба да мондый чараларны үткәрербез дип мин ышанып калам. Бу мондый математик регатаны алга таба бәлки региональ уровеньга чыгару идеялары да бар бездә. Һәм алар чынга ашар, тормышка ашар дип ышанып каласы килә. Математик биремнәрне Фәнил Таймасов укучылары һәм хезмәттәшләреннән торган жюри тикшереп бәя бирәчәк. Җиңүчеләргә исә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылачак.